Теманы Татарстанның төньяк көнбатышындағы биек таудан көньяк көнбатышта орнашкан Ерак Шөпірәлі районынан дәвам иттерәбез. Иске Шаймырза авылында җиңү көненә багышланган бәйрәм ничек үткәрелде? Хәбәрчебез Мөршидә Җиһанның махсус репортажы. Соғышның бірінші көннәреннән үк Иске Шаймырза һәм тагын тирә күрше 3 авылның ир-егетләре кызлары илне саклаучылар сафына баса. Яу кырына 902 кеше чыгып китә. Шуның 455-е туган җир туфрагын күрү бәхетенә ирешә алмый. Җирле үзидарә башлыгы, район вәкилләре искә алу чарасына килүчеләрне сәламләгәннән соң, мәйдан уртасына үз һөнәрләрен күрсәтергә балалар чыкты. Сугыш ветераннарын исән килеш күреп калучы соңгы буын балалар. Алар хәтерендә әле бүгенге истәлекле көндә матур бер хәтирә булып сакланачак. Туган җирләре өчен башларын салган батырларыбызны онытырга безнең хакыбыз юк. Безнең тере ветераннарыбызны күреп калу, аларның каһарманлыкларын, сугышта катнашып куйган батырлыкларын исләрендә калдырыр өчен елда митинг үткәрәбез. Аннан соң инде митингта алар үзләренең монтажлары белән чыгыш ясыйлар. Аннан соң инде венок куябыз. Ул безнең елда кертелгән, һәр елны кабатлана торган чара инде ул. Традиция безнең авылларда менә шушындый митинглар уза, бик җиңүгә багышланган җыелышлар уза. Анда инде үзебезнең ветераннарыбызны, тыел ветераннарын, сугыш ветераннарын һәр вакытны без хөрмәтләп, аларга бәйрәмнәр оештырабыз. Кызганычка каршы районыбызда инде 2 ветераныбыз гына, сугыш күргән ветераныбыз гына хәзер яши. Аның берсе менә Шаймырза авылында яши, Әнвәр абый Фахруддинов. Әнвәр Фәхретдиновка 97 яшь. Ул хәтер митингына 2нче ел үзе килә алмый. Шуңа да районда башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Айрат Җәләлев җитәкчелегендәге фронт иҗат агитбригадасы оештырылган. Җиңү көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Бәйрәм кәефе бүләк итүче агитбригада белән бергә Әнвәр абыйны Шөпірәле район хакимияте башлыгы Марат Гафаров котлады. Район җитәкчесенең сугыш, тыл һәм хезмәт ветераннарын шәхсән үзе котлавы Шөпірәле районында даими күренеш. Безнең районыбыздан сугышка барлыгы 14 мең кеше киткән һәм аларның монда яртысы әйләнеп кайтмаган. Менә 7 мең кеше сугыштан кайткан 7 мең кеше арасыннан бүген кызганычка каршы барлыгы 2 ветераныбыз яши. Мин инде менә бу җиңү көне уңаеннан, шундый матур изге бәйрәм көне уңаеннан барлык ветераннарыбызга, барлык тылда хезмәт иткән ветераннарга, сугышта катнашкан ветераннарыбызга исәнлек, саулык теләйм һәм озак гомерләр. Әнвәр Фәхретдинов Иске Шаймырзада туып үскән егет. 60 ел бергә яшәп, 5 бала тәрбияләп үстергән хәләл җефете Мөшфига бакыйлыкка күчкән. Без бишә үстек, мин самый старший әтенең. Безне менә шундый эшкә өйрәтеп, шундый нитеп үстерде, кишелекле итеп үстерде. Мин әти аркасында менә аларның да кеше булды менә. Бүген Әнвәр абый улы Фәрит һәм киленнәре Сирина тәрбиясендә яши. Һәр вакыт безнең өстәл өстендә ям тора. Мин әтәлмим инде менә шул гомер ичендә без аның белән бер авыр сүзгә килешмәдек. Мин аяк басмаган җир калмаган дип сөйләп китә Әнвәр абый сугыш хатирәләрен һәм озакка сузмый илебез халкы бер кайчанда сугыш афәтен күрмәсен дип тәмамлый. Әмма элек үзе сөйләгәннәр буенча ул үткән сугышчан юл район күләмендә билгеле, хәтердә. Ә хәтер мәңгелек һәйкәл. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Шөпірәле районыннан.